الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Барлык мактаулар галәмнәрнең Раббысы Аллаһ Тәгаләгә. Галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез барып ирешсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җумга мубарак булсын. Хөрмәтле мусульман кардәшләрем. Кеше шундый итеп яратылган, безнең күңелебез яхшылыкка, матурлыкка, байлыкка, дәрәҗәгә, яхшы мөнәсәбәткә омтыла. Адәм баласы үзенә яхшылык эзли, ярдәм итә, бүләк бирә торган кешеләрне, матур сүз белән искә алучыларны ярата. Төптән уйласак, без мусульманнар бездә булган бөтен байлыкның, нигъмәтнең, сәламәтлекнең, шатлыкның, якыннарыбызның буларын барысында Раббыбыз Аллаһының бүләге икәнлеген аңлыйбыз. Аңа шөкерләребезне, яратуыбызны ничек белгертергә соң? Җавап итеп, Хак Тәгалә Куръәндә булай дигән. Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни юхиббукумуллаху ва ягфир лакум зунубакум валлаху гафурур рахим. Расулым әйт, әгәр сез Аллаһны сөясез икән, миңа иярегез. Шул вакыт Аллаһы да сезне сөяшәк һәм гунахларыгызны гафу итәчәк. Аллаһы гунахларны күпләп гафу итүче рахимле. Димәк, Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям сүннәтен башкару Раббыбызга чын сөю белән шөкер итүебезне күрсәтү булып тора. Яна Раббыбыз сөекле пәйгамбәрбез турында булай ди. Ма далла сахибукум ва ма гава ва ма янтику анил хава ин хуа илля вахю юха. Иптәшегез булган Расулым хак юлдан язмады һәм ялганга да ышанмады. Ул үзе теләгәнне сөйләми. Ул аңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан Җибраил алейхиссалам аркылы күңеленә салынган вахидан башка берни дә түгел. Һәм Ан-Ниса сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Кемдә кем туры юл аңа ап-ачык белдерелгәннән соң Расулгә саллаллаһу алейхи ва саллям каршы килсә һәм муъминнәрдән булмаган юлдан китсә, без аны үзе барылган начар нәрсәгә юнәлтәчәкбез. Аны җәһәннәмгә кертәчәкбез. Барысы урын буларак ул нинди яман. Бу аятләрдә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тормышының һәрбер мизгеле, әйткән һәрбер сүзе, эшләгән һәрбер гамәле Раббыбызга якынайта торган, Аллаһны ярата торган эшләр икәне күренә. Амының кирәсен эшләү Аллаһ Тәгалә сакласын бик бәхетсезләр юлы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә Әгәр мине үзегездән, әти-әниегездән, балаларыгыздан һәм башкалардан күбрәк яратмасагыз, берегезнең дә иманы тулы булмас дип әйткән.
Расулыбыз саллаллаху алейхи вассаламның ошбу сүзләрендә күренгәнчә біз аның артыннан иярергә генә түгел, ашын йөрәктән Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламны искиткеч олы ярату белән яратырга тиешбез. Бу динебезнең нигезе. Бу олы вазифабызны башкара алабызмы, юкмы? Моннан ахираттагы тормышыбыз хал ителә. Ләкин йөрәккә бит әмер биреп булмый. Ничек итеп күңелебездә Набиулла саллаллаху алейхи вассаламга карата сөю хисен артырырга? Әлбәттә, аның тормыш юлын өйрәнеп, аның хылкы турында фикерләп. Аллаһ Тәгалә Коръәндә булай дигән. Лақад кана лакум фи расулиллахи усватун хасанатун лиман кана ярджуллаха вал яумал ахира ва закараллаха кассира. Сезнең ишек бигрәк тә Аллаһыга һәм соңгы көнгә өмет баглаган һәм Аллаһны күп итеп искә алган кешеләр өчен Аллаһның Расулендә саллаллаху алейхи ва саллям күркәм үрнәк бар. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям булай дип әйткән. Һәр бер пәйгамбәрнең аерым бер кабул була торган дугасы бар. Алар барысы да ул дуганы бу дөньяда кылганнар. Мин бу мөмкинлекне уммәтемә шафагать кылыр өчен кыямәт көненә калдырдым. Аллаһ теләге белән шафагатым шириктән сакланган өчен булачак. Карагыз. Һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй кешеләр, сезгә фирештәләрдән һәм җиннәрдән түгел, үз арагыздан сезнең кебек бер кеше булган бер Расул саллаллаху алейхи ва саллям килде. Сезнең газаплануыгыз аңа авырга килә. Ул сезнең өчен тырыша һәм мөэминнәргә карата бик мәрхәмәтле, рәхимле." Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям вафат булыр алдыннан өммәтим дип кайгырган. Кыямәт көнендә дә өммәтим дигән сүзләр белән күбаралачак. Бу аятлар һәм хадисләрдән күренә ки, Хабибыбыз саллаллаху алейхи ва саллям үз ширатында безне Аллаһның гунахлы кулларын үзеннән көчлерәк яраткан. Гомеренең иң авыр вакытларында да өммәтен кайгырткан. Пәйгамбәребезгә итагать хакында Раббыбыз яна булай дигән. Кем дә кем Аллаһыга һәм Расулга саллаллаху алейхи ва саллям итагать итсә, аңа әнә шулар Аллаһы нигъмәтләндергән пәйгамбәрләр, тугрылар, шаһидләр һәм изге кылган изгеләр белән бергә иптәш буларак алар нинди яхшы, Аллаһ Тәгалә әйтә. Карагыз. Бер вакыт пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Сәүбән радиллаһу исемле сахабаның кайгылы йөзен күреп сораган. Сәүбән, сиңа нәрсә булды? Күңелен сагыш шалгап алган сахаба җавап итеп: "Мин ахират турында уйланам. Әле бу дөньяда мин әз вакытка синнән аерылып торуга түзә алмыйм. Сине бераз гына да күрмичә торсам, йөрәгем кайгыра һәм сине бик сагына башлыйм. Мәңгелек тормышта син җәннәтнең иң югары дәрәҗәләрендә, без Раббыбыз насип итсә түбән дәрәҗәсендә булачакбыз. Шул вакыт синнән аерылуга ничек түзәрмен?" ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям аңа булай дип әйткән: "Сиңа шатлыклы хәбәр. Кеше бу дөньяда кемне яратса, ахиратта шуның белән бергә булачак." Аллаһы илчесе саллаллаху алейхи ва саллямның бу җавабына сахабалар бик каты шатлаганнар, чөнки алар Расулуллаһны үз җаннарыннан да катырак сөйгәннәр. Аллаһ Тәгалә каршында югары дәрәҗәләргә ирешүнең бердән-бер юлы ихластан Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллямны сөеп, гамәлләребездә, сөйләшүбездә һәм бигрәк тә хылкыбызда Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям кебек булырга тырышу.
Хадистә Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалям дөреслектә мин холыкны, әхлакны иң югары, иң күркәм дәрәҗәләргә күтәрү өчен җибәрелдем дип әйткән. Тагын бер мөһим нәрсәне искә төшерик. Беребездә Мухаммад пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вассаламны күрмәде, ишетмәде. Кайдан без аның күркәмлеге, улуглыгы, матурлыгы, дәрәҗәсе хакында белдек? Кайдан Расулыбыз саллаллаху алейхи вассаламга карата ярату, хөрмәт хисе уянды? Җавабын беләбез. Галимнәребез сәбәпле. Хадистә галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары дип әйтелә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вассаламның гыйлемне һәм әхлакны сәхабәләрдән табигиннардан табигиннар һәм шул тәртип белән бүгенге көнгә кадәр галимнәр кабул итеп алганнар һәм безгә аңлаталар. Раббыбыз Аллаһы үзенең ризалыгын Расулыбыз саллаллаху алейхи вассаламга иярү, пәйгамбәребезгә карата мөхәббәткә урнаштырды, пәйгамбәребез турында гыйлемне саклаучылар, сөннәткә чин иярүчеләр алар галимнәр. Дин галимнәрнең ярату, Расулыбыз саллаллаху алейхи вассаламны ярату. Әлхәмдүлилләх, җумһуриятыбызны Раббыбыз галимнәр белән зурлады, мәдрәсәләр, дини белем бирү йортлары белән бизәде. Раббыбыз шушы галимнәребезгә, остазларыбызга, укытучыларыбызга, хак динне өйрәнүче шакиртләребезгә карата күңелләребезгә чин хөрмәт, ихтирам, мөхәббәт салып, кулыбыз, телебез, малыбыз белән аларга динебезне үстерергә, ихлас ярдәм күрсәтүчеләрдән булырга насип итсен. Мөхтәрәм җәмәгать, в хадисе пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям говорится: в ком из вас будут 3 качества, тот ощутит сладостный вкус веры. Первый из них – любовь ко Всевышнему Аллаху Раббуль Изза и его посланнику должна быть сильнее, чем что-либо иного. Харагас, да, то есть любовь ко Всевышнему и его посланнику должна быть сильнее чего-либо иного. Второй – искренняя любовь и уважение к другому лишь ради Всевышнего. И третье – неприязнь к возвращению в неверие после того, как Аллах спас его, подобное нежеланию быть брошенным в огонь. Наряду с любовью к Всевышнему Аллаху, любовь к его избраннику, пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям, является неотъемлемой частью веры мусульманина. Доказательством тому служит и другой хадис, переданный известным сподвижником Анасом бин Маликом. «Не будет вера ваша полна, пока не буду я, говорит посланник Всевышнего, более любим вам, чем родители ваши, дети и люди в целом». В другом пророческом изречении, приводимом в своде хадисов имама Ахмада, упоминается о том, что Умар ибн аль-Хаттаб заметил: «О посланник Аллаха, ты более любим для меня, чем что-либо на этой земле, однако себя я люблю больше». Тогда пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям ему возразил: «Нет, Умар, клянусь тем, в чьей власти моя душа, твоя вера не полна и несовершенна, пока я не буду любим тобою, как заключительный Божий посланник, больше, чем даже ты для самого себя». Услышав это, Умар воскликнул: «С этого момента ты более любим мною, чем моя душа и что-либо иное». А теперь каждый спросите себя, какое место отведено пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям в моем сознании, в моем сердце? Насколько велика моя любовь к пророку? Как часто я вспоминаю того человека, благодаря которому Всевышний наставил меня на праведный путь, выведя из тьмы невежества к свету, того, кто объяснил и показал цель жизни. Мне кажется, что не все смогут дать однозначный ответ. А почему? Да потому что мы недостаточно хорошо знаем своего пророка, жизнь которого от рождения и до смерти является явным знамением его пророческой миссии. У многих не было возможности видеть образец, выраженный в пророке, к которому всегда и везде мы бы стремились. Хотя в Священном Коране сказано: «Поистине для вас посланники Божьим». Лучший пример
И это для тех, кто стремится к Аллаху и вечности. Если мы относимся к таковым, нам надлежит выстроить свою жизнь в соответствии с духовно-нравственным путем, указанным пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Нам необходимо ориентироваться на идеал, олицетворенный в нем. Расскажу историю о сподвижнике по имени Саубан. Как-то пророк заметил, что Саубана постигла глубокая грусть и печаль. Он стал просто увядать. Саубан, что случилось? Обратился к нему с вопросом посланник Всевышнего Аллаха Раббуль Изза. Я задумался о будущем мире. Находясь в этой жизни, я не могу вынести долгой разлуки с тобой, я Расулюллах. При твоем непродолжительном отсутствии моя душа томится и тоскует по тебе. Я представил вечность, когда ты будешь на высших степенях рая. Мы же по воле Всевышнего на более низких уровнях. Как же я вытерплю разлуку с тобой? Спрашивал сподвижник. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ему ответил: благая весть тебе, воистину человек в вечности будет с тем, кого он любит. И в подтверждение вышеупомянутому есть коранический аят. Всевышний говорит в Коране: кто подчиняется Всевышнему и посланнику его, те будут среди пророков и праведников, шахидов и благочестивых. И коль прекрасно это общество, говорит Всевышний Аллах. В чем же проявляется любовь к пророку? В следовании его сунне и стремление взрастить в себе ростки той нравственности, обладателем которой был посланник Аллаха. И лучшим примером этого являются его сподвижники, затем табиины, затем табиины. И как сказал посланник Аллаха, наследниками пророков являются ученые. Альхамдулиллахи Раббил Алямин. Сегодня мы не обделены учеными и учителями. Открыты медресе и университеты, где тысячи мусульман постигают ислам и на примере ученых следуют сунне пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Да одарит нас Всевышний этими благами, наставит нас на праведный путь, убережет нас от бед и несчастья, от зла людей и поможет нам в наших делах. Аля инна ахсаналь калями ва абля низам كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام.